Исәнмесез, хәерле ямьле кичләр сезгә, хөрмәтле телевизор караучылар. Чыгарылышыбызны җырлы бүләк тапшыруы белән дәвам итәрбез. Кешелекнең барлык матур сыйфатларын үзенә җыйган, тырышлыгы белән күпләрнең ихтирамын яулаган, барыбыз өчен дә кадерле, иң якын кешебез, Шәмәрдәндә гомер итүче әниебез Рушания Хаҗип кызы Әхмәтҗанованың 17 мартта гомер бәйрәме булды. Әниебезне 60 яшьлек юбилее белән котлыйбыз дип башланып китә безгә килеп ирешкән хат. Кадерледән кадерле әниебез, сине чын күңелдән гомер бәйрәмең белән котлыйбыз. Сиңа озын гомер, нык сәламәтлек, тән сихәтлеге, күңел тынычлыгы телибез. Син безнең яшәү чыганагыбыз, якын киңәшчебез, иң газиз, кадерле кешебез. Алдагы көннәреңдә дә без балаларыңның игелеген күреп, тормышыбызның яме булып, кайгы хәсрәтсез, бәрәкәтле мул тормышта гомер итүеңне телибез. Кадерле әниебез, рәхмәт сиңа, үрнәк булып, тормыш юлыбызда яшәү өчен безгә көч бирүең өчен. Шатлык, бәхет, саулык, тынычлык бездән шул теләкләр һәр көнгә. Безне куандырып озак яшә, лаеклы син кадер-хөрмәткә. Барлык кылган изгелекләрең, ярдәмнәрең, балаларым диеп üzülеп яшәгәнең өчен тирән рәхмәтләребезне белдерәбез. Күңелең бер качан да әрнү белмәсен, йөрәгең хәсрәт күрмәсен. Һәр вакыт бүгенгедәй көләч йөзле, ачык күңелле, яшь булып кал. Кадерле әниебез, гомерең хәзинәсенә өстәлде тагын бер ел. Моңайма еллар үтә дип, елмай син, бәхетле бул. Котлы булсын бәйрәмең, тыныч булсын күңелең, шатлык, сөенечләр белән тулы булсын гомерең. Сөйкемле карашың кояшка тиң, бар тормышны нурга күмәсең. Бу дөньяның барлык хикмәтләрен бары тик син генә беләсең. Тормышта гел ярдәм итеп торам. Зирәк киңәшләрең, җылы сүзең, иркәлисең, юатасың, яратасың, тыңлыйсың да, аңлыйсың да үзең. Сәламәтлек, озын гомер язсын, гел көләш һәм яшь бул хәзергечә. Күңелең синең күтәренке булсын, безне сөендереп, мең яшә. Син бит әни безнең өчен кояш, синнән нурлар алып яшибез. Озак яшә, мәңге яшь бул, иң кадерле, якын кешебез. Яратып, кызың Лилия, улың Ленар, кияүең Марсель, киленең Алинә, оныкларың Ләйлә, Әдилә, Мәрьям, Нәзирә. Хөрмәтле Рушания ханым, сезне чын күңелдән гомер бәйрәмегез белән котлыйбыз. Алга табада якыннарыгызның күңел җылысын туеп яшәргә язсын иде сезгә. Гомерләр, узсада күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарың, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хәтирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Туганнарың янында яшәр шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы, сокландыра барыбызны синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең матурларын
туған дик қадірлі сен бізге барлы жырлы өмірлерде жетші әнейім сен yüzге юбилейім міне бүгін узған көпме ғұмырлар узса да көпме ғұмырлар юғалмаған қадірлер тілеклерінің моторларын атап сиңа юллыйбыз ұлы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз тілеклерінің моторларын атап сиңа юллыйбыз ұлы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз Җырлы бүләк тапшыруын алга таба дәвам итәбез. Саба районы Ыйыт авылында яшәүче кадерле әтиебез Әсхатов Рәшид Фәрит улына 23 март көнне 50 яшь. Кадерле әтиебез, ихлас күңелдән сине туган көнең белән котлап, иң изге, якты, матур теләкләребезне юллыйбыз. Көчле рухлы һәм кешелекле, юмарт һәм ярдәмчел, бәхетле һәм сәламәт бул. Уй теләкләрең тиң, туар таңнарың тыныч, саулыгың ныклы, гомерең бәхетле булсын. Тормышыбызга ям истәп, авырмыйча, кайгы хәсрәт күрмичә, озын гомер итүеңне телибез. Сиңа булган рәхмәтләребезне, күңелдәге теләкләрне сүз белән генә әйтеп бетерергә мөмкин түгел. Алар иксез-чиксез. Синең кебек сабыр, михрбанлы, саф күңелле әтиләр бик сирәктер. Кадерлебез, без синең тырышлыгыңа, осталыгыңа, гаилә җанлы булуыңа сокланабыз. Син безнең өчен таяныч та, ышаныч та, яклаучыбыз да, саклаучыбыз да. Үстердең, кеше иттең. Барыбыз да мең рәхмәтләр укып, озын гомер телибез сиңа. Туган йортыбыз әти белән әниебез булганда нурлы, якты һәм матур. Без сез булганга бик бәхетле, кадерлеләребез. Әниебез белән безне кадерләп үстереп, үз юлыбызга аяк басарга булышканың, яратып сөеп, аталарча кайгыртканың, гаделлеккә өйрәткәнең өчен зур рәхмәт сиңа, әти. Киләчәктә әни белән бер-берегезнең күңел яктылыгын, җан җылысын тоеп, тынычлыкта, муллыкта, саулыкта безнең игелекләрне күреп яшәргә насыйп булсын сезгә. Котлы булсын, әти, туган көнең. Узак яшә, бул син бәхетле, яныбызда син булганда гына табып була олы бәхетне. Без бәхетле, әти, син булганга, балам диеп üzülеп торганга, рәхмәт әйтеп баш ябыз сиңа. Бүген 50 яшең тулганда. Яратып һәм хөрмәт итеп, иң изге теләкләр белән әбиебез, армия сафларында хезмәт итүче улың Ришат, кызың Язилә, бу теләкләргә әниебез Зөлфия дә кушыла. Хөрмәтле Рәшид әфәнде, туган көннәрегез мүбәрәк булсын. Кабул итеп алсаң иде, изге теләк бәйләмен. Шаулый бүген гөрләп үтә, синең гомер бәйрәмең. Яшьләрне дә кызыктырып, яшисең янып көеп. Кемнәр генә әйтсен икән сине 50-дә диеп. 50 дисең, күзләр генә тимәсен. Бердә килми әле сиңа 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. 50 дисең, күзләр генә тимәсен. Бердә килми әле сиңа 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең,
Бездәй кешеләре белән көчле ул безнең халык. Искитәрлек якыннарың, искитәрлек үзеңдә. Бәхетле икәннәрен шул әллә каян күренмә. Илле дисең, күзләр генә тимәсен. Бердә килми әле сиңа, 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. Илле дисең, күзләр генә тимәсен. Бердә килми әле сиңа, 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. Илле дисең, күзләр генә тимәсен. Бердә килми әле сиңа, 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә җырлы бүләк тапшыруы шуның белән тамам. Безгә хатлар языгыз, дуслар.